занимаемся строительством, реконструкцией, ремонтом дорог. Рустам Миңнехановның Алексеевск районына эш сәфәре Алексеевск Дорстрой җәмгыятеннән башланды. Биредә президент юл төзелеше лабораториясе эшчәнлеге белән таныша, яңа асфальт-бетон булгаткычны карый. Полимерно-битумное вяжущее. Состоит из обычного битума нефтяного дорожного. И результат есть, да? Результаты есть. Сәфәр кырда дәвам итте. Алексеевскида хәзер барлык мәйданнарның 63% чәчелгән. Бер атнадан эшне тәмамларга җыйналар. 25 мең гектарда уҗымнар тукландырылган. Хәзер пар җирләренә федераль культуралар чәчү белән мәшгульләр. Самый большой вопрос, который, к сожалению, мы до сих пор решить не можем. Без хәл итә алмый торган иң зур мәсьәлә хезмәт хакы. Ул республикадагы минималь суммадан да түбәнрәк, авыл хуҗалыгында бигрәк тә. Вот основная задача, которую мы в ближайшее время решим, это по району. Районда республика программаларының барысыннан да файдаланалар, һәм шуңа да карамастан проблемалар да барлыгын искәрттеләр. Иң актуаль сорауларның берсе булып тора юл төзү һәм су трубаларын алыштыру. Су сездә генә түгел, су мәсьәләсе, юл мәсьәләсе. Дорога как-то еще плохо, хорошо там движется. Но программа 90% всех обращений, вот, налоговый контроль ведет, соврать не даст, только воды касается. Я знаю эту тему, но к ней вернемся обязательно. Спасибо. Алашкыр. Хәзер 9 кеше. Үз балаклары, үз икмәкләре, үз йомычкалары. Көннең икенче яртысында Рустам Миңнеханов Спас районы эшмәкәрләре белән очрашты. Монда да кыр эшләре барышы белән кызыксына. Җирлектә 43 мең гектар чәчү җирләре бар. Мәйданнарның 73%-ында эшләр башкарылган инде. Һәр ел үзенең үзенчәлекләре белән килә. Без инде авыл хуҗалыгында озак эшләгән кешеләр моңа әзерләнәбез. Һәр туган хәлдән чыгу өчен төрле ысулларын кулланабыз. Механизаторлар да моңа әзер, үзебез дә әзер. Шуңа күрә язның һәр сәгатен файдаланып, кыр эшләрен кыска срокларда үткәреп, уңыш алырга үмитләнәбез. Подсолнух, сеем сою. Кунбагыш, соя, кукуруз чәчәбез, карабдай һәм тары өчен һава торышы җылынганны көтәбез. Әмма күрсәткечләрнең кимегән тармаклары да бар. Есть небольшое снижение по поголовью по сравнению с прошлым годом, его надо восстанавливать. Мөгезле эретерлекнең баш саны кимегән, бу гомуми саннарга да, савым сыерларына да кагыла. Бүген сөтнең дә, итнең дә бәясе яхшы, шуңа терлекчелекнең күрсәткечләрен арттырырга кирәк. Быел районда яңа төзелеш объектлары да көтелә. Инде 2 айдан әлеге мәйданда менә шушындый ашлыкны чистарту һәм киптерү комплексы барлыкка киләчәк. Анда эш бункер булыр дип планлаштырыла, һәм ул сәгатенә 100 тоннадан артык бөртекле культураны эшкәртә алачак. То есть она и сушит, и Сортирует. сортирует. Триггерный блок непосредственно есть, готовит семена. А кто проектировал? Проектирует воронежские ребята, непосредственно, да, бывает. Бүгенге республикада 1 миллион 800 мең гектар җирнең 1 миллионнан артыгы, ягъни яртысыннан күбрәге чәчелгән инде. Алдынгылар рәтендә Нурлат, Тәтеш, Бөгелмә, Зәй, Аксубай, Ютазы районнары. Алексеевский һәм Спас районнарыннан Рания Абдрахманова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.